Мамык шәлләре генә бәйләргә күнеккән Миңнур апа Мусагутова күзләре начар күрә башлагач чигү эшен үзләштерә. Оннан энәдән гүзәллек тудырырга туганнарын да өйрәтә. Дәүләкән районыннан китабын алып кайтып, нигәдер шул кызыксындырды да, шуны чүпрәккә төшереп чиктем. Bütün туганнарыма чигеп бирдем, балаларыма. Беренче рәсемнәре журналдан булса, оннан аларга алмашка бакча, урман чәчәкләре, җиләк-җимешләре килә. Бер ирәнгәч ул сихри дөнья кебек тарта үзенә. Менә бер чәчкәне чигәсең, оннан икенчесен, менә монысын гына чигим әле дип үзенә тартып ала ул. Шул кадәр рәхәт була ул, дип сөйләгән әбиләренең сүзләрен яхшы хәтерли кызлар. Дусмат мәктәбендә технология дәресе. Кызлар монда чигергә өйрәнә дисәк, бик үк дөрес булмас иде. Осталыкларын арттыра дип әйтү төгәлрәк булыр. Чөнки беренче сыйныфка килгән һәрбер кыз инде бу авылда чигә белә. Укытучылары Гләмзә Шәрипова үзе дә шушы авылдан. Шуңа да Дусмат авылы халкының гырыф-гадәтләре белән яхшы таныш. Бу һөнәргә ул үзе дә кичкенәдән өйрәнә. Һәм хәзерге көндә дә тылсымлы эшне кулыннан төшерми. Кемнең өенә кермә, яшь киленнәрдә алъяпкычлар чигелгән. Алар үзләренең кунакларына күчтәнечләр әзерли, бәләкәй кыз балаларга, әбиләргә, олыларга, килендәшләргә алъяпкычлар чигәләр. Менә безнең кызлар да шул эшләр белән шөгыльләнәләр дәресләрдә. Авылда яшьләр күп эш юк хәзер. Кичләрен утыралар, чигәләр, мотор эшләр, бәйлиләр, чигәләр. Менә шуның белән шөгыльләнә безнең халык. Башкаларны барып карау, үзеңне күрсәтү мөгъҗизаларга инде. Төбәктә үткән фольклор бәйрәмнәрдә катнашу өчен укучы кызларның һәрберсе алъяпкыч белән яулыкны үзе чигә. Бүген инде әбиләрнең сандыктагы чигүле әйберләре яңартылып, төрләндереп, Дусмат авылы фольклор коллективының яулык күлмәкләренә төшә. Мисал өчен Элиза Горбунова гаиләсендә дә чигә белү гадәти күренеш. Чигү татар халкының күңел бизәге. Минем әбием кичкенәдән чигергә яраткан, ул үзенең сәләтен әнигә дә биргән. Һәм алар төрле җипләр белән күңел назы салганнар. Һәм без апам белән алардан үрнәк алып чигәбез. Татар кызлары борынгыдан чигергә яраткан. Осталарның кайберләре инде хәзер юк, эшләре саклана. Алъяпкычлар, кулъяулыклар, сөлгеләр, күлмәкләр барысы да чигелгән. Тик булар сәхнә өчен генә түгел, тормышта да кулланыр өчен. Менә шул ягы белән Дусмат авылы татарлары башкалардан аерыла да инде. Туй вакытларында зур мотор капкалар ачылады. Менә шушындый мотор битәүлыклар кызларыбыз, киленнәребез чигеп илеп куялар. Бүтән авыл күрә инде, менә нинди мотор туйлар үткәрелә икән бу Дусмат авылында дип. Дәресләрдә һәрбер кызны сихри чигү дөньясына тарта алган кешенең йорты да үзенчәлекле булырга тиеш дип уйладык һәм без ялгышмадык. Истәүне бу йортта чигелгән әйберләрне саклау өчен сандыкта ясыйлар икән. Сандыкларны ясаучы Салават Шәрипов Гләмзә ханымның тормыш иптәше. Сандыклар ясау белән мавыгу менә шушы шкатулкадан башлана. 35 ел Салават белән бергә яшибез. Аның менә беренче бүләге миңа үзе кулы белән эшләп менә шундый мотор шкатулка ясап бүләк итте. Үзебездә дә бер сандык бар. Аны сораучылар, кызлар килгәннәре бар. Без аларны истәлеккә үзебезгә өйдә калдырдык. Хәзер безнең яшь кызлар авылда кияүгә чыгарга җыеналар, мотор әйберләр чигеп, бирнәләр әзерлиләр. Менә шушы сандык белән алар үзләренең күчтәнәчләрен яңа йортка, яңа өйгә алып баралар. Шәриповлар гаиләсе озак еллар Урта Азиядә дә яшәп ала. Шул елларда агачтан моторлыкны булдырырга өйрәнә дә инде ул. Ул Дүшәмбедә башланды шул 73 елда. Мен Белнәгә кергән идем, ученик булып. Инструментлар хәзер магазинда да сатыла күп. Кайсы бер инструмент җитмәгән үзебез ясыйбыз. Менә шундый основном шундый пычаклар инде. Менә шундый стамескалар, пычаклар, геометрический узорлар. Һәм уста башына килгән уйларны рәсемгә төшереп, йорт җиһазлары ясарга керешә. Алар йортларында инде хәзер бихисап, идәннән алып түшәмгә кадәр. Дөрес, хәзер инде Салават Шәрипов күбрәк йортлар төзү белән шөгыльләнә. Татар халкының кул эшләре һөнәрләрен югалтмыйча бүгенгә кадәр саклап калучылар Оренбург төбәгенең Дусмат авылында яши. Оренбург өлкәсеннән Фирүзә Абсалямова, татарлар.